بسم الله الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وصلى الله على نبي محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Bugün inşallah Allah'ın rahmeti bilen, Allah'ın güç kuvveti bilen bir belki kitapçıkka kiribiz. Hem o kitapның ismi Vaca Şahr Ramadan. Ramazan ayı җитте degan kitabı. Ramazan haqında. Ni için özümüzün гадәтенчә укый торган дәресләрен читкә куеп, Рамазан турында укырга уйладык. Чөнки бу сәләфләребезнең юлларыннан, имамнарның, галимнәребезнең юлларыннан. Алар шулай, агар да берәр нинди дәрәҗәле ойлар, дәрәҗәле гыйбәтләр килә торган булса, алар үзләренә гадәтенчә укый торган китапларын читкә куеп, менә бик кирәкле булган дәресләрне кешеләргә уната торган булганнар. Һәм безгә менә мәсәлән хәтта хаҗга баручылар аны күрәләр. Хаҗда белгәнебезчә гарәп җирләрендән дә галимнәр бар, шулай бит, галимнәр бар. Менә агар да Рамазан аенда гомрәгә барсаң, күрсен, алар нинди китап укыйлар? Рамазан турында укыйлар. Үзләренең гадәтенчә укый торган китапларын читкә куеп, моның алар укыганнардыр, Бухари, Муслим һәм башка китаплар укыганнар. Рамазан ае җиткәндә алар туктап торалар. Әйдәгез әле Рамазан хакында булган дәресләрне укыйга, өйрәнигә. Чөнки кеше онытучан, шулай бит. Ярый, шәкертләр, галимнәр, алар һәр вакытта кабатлар өйрәнәләр. Алар өчен ул ерак әйбер түгел, ләкин гади халыкка һәр вакытта искә төшү кирәк. Шулак менә хаҗ вакытларында барасың икән, шейхларның дәресләренә барасың, хаҗ вакытында нәрсә турында өйрәтәләр? Хаҗ һәм гомрә. Инде ул хаҗны инде ул ел сайын үтә уланы. Мөмкин бер елны бер галимнең китабы белән үтә, икенче елны икенче галим китабы белән үтә, ләкин ел сайын кабатлылар. Ел сайын укыйлар, агар хаҗ вакыты җитсә, хаҗ китабын үтә башлыйлар. Әлбәттә ул галимнәребез моны эшләр беренче булып сәләфләребездән үрнәк алып, biz de инде шуларга үрнәк алып, иншалла Рамазан хакында бәләкәй китапчык укып китәрбез. Һәм бу китапчыкның максаты да Рамазанда булган ураза хөкемнәре түгел. Бу безне дәртләндерә торган, безгә көч кертә торган, безне канатландыра торган дәрес булачак иншалла. Хәтта без Рамазан аен киң күңел белән, шатлыклы хәлдә кабул итәр өчен, каршы алыр өчен. Чөнки син ничек каршы аласың Рамазанны, синең Рамазан ае шулай үтәчәк. Беләсеңме? Ни кызганыч, күпчелек вакытта ничек була? Рамазан килеп җитә, Рамазанга кешеләр керәләр, ураза тоталар, инде әлбәттә изгелек бит инде ул ураза тоту, таравих намазлары уку, Коръән уку, булар бөтен изгелек. Шушы изгелекләр белән кешенең иманы күтәрелә, һәм тәменә генә кергәч кенә Рамазан эшләп китә, битеп китә. Шуның өчен ана шундый хәлдә калмас өчен безгә алдан ук өйрәнү ул әлбәттә яхшырак. Алдан ук Рамазан аена әзерләнеп керү, аны каршы алу, алдан ук үзеңне әзерләү Рамазанга, менә бу инде икенче хәл. Һәм сәләфләребез менә шундый булганнар. Сәләфләребез, алар безгә үрнәк булучы кешеләр, алар Рамазанга алдан ук әзерләнгәннәр. Хәтта шундый уңайсыз хәлдә калмас өчен. Шайтыр безгә китапчык алды, Ваҗа Шаһр Рамадан, менә инде Рамазан ае килеп җитте, һәм бу китапчыкның авторы Абдурразак ибн Абдул-Мусин аль-Бадр. Инде Абдул-Мусин аль-Аббадның кем икәнлеген без беләбез. Зур имам, мухаддис, галим, Мәдинәдә булган галим, һәм аның малае да, үз әтисе дә Аллаһ юлында шайтырып динне таратучылар. Һәм шайтырып Абдурразак аның малае. Сүзне озак җибәрмәс. Әйдәгез башлап китик китапның үзенә. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Аллаһның исемен искә төшереп, Аллаһтан ярдәм сорап, бәрәкәт сорап, шушы китабыбызга керәбез. Шушы китабыбызны укуын башлап җибәрәбез. Һәм ул Аллаһ Таала рәхмәтле һәм рәхимле. Иннал хамдалиллаһ нахмадуху настаинуху настагфирух ва натубу илайһи ва наъуду биллаһи мин шурури анфусина ва мин саййати аъмалина. Ман яхдихиллаһу фала мудилля лаху ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله
Sallallahu aleyhi ve ala alihi ve ashabihi ecma'in ve selleme teslimen kethira. Bu indi xutbəni biz biliriz. Bu Peyğəmbərimizin sahih hədislərində isbatlanğan Peyğəmbərimizin xutbəsi. Peyğəmbərimiz sallallahu əleyhi və səlləm həcət bulğan vaqtda, hər vaqtda şu xutbəni qabatlay торган bulğan. Xutbə aldından, vağaz aldından, kerakli söz aldından. Ни өчен? Хәтта шинап таның мәгънәсе бик тә мөһим. Кеше шушы xutbəni тыңлап, әлбәттә менә без гарәп булмагач, без аны аңлап та бетермәскә мөмкинбез. Ләкин гарәпләргә кашан бу xutbəni укылгач, алар аптыраганнар, шаккатканнар һәм аның мәгънәсе белән ләззәтләнгәннәр һәм үзләренә зур файда алганнар. Хәтта кайбер кафирләр шушы xutbəni тыңлап кына ислам кабул иткәннәр. Әле Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям аятьләргә барып та җитмәгән, инде шушы xutbəni тыңлап Tukta qabatali keri deb Peygamberimizden soraganlar. Peygamberimiz daha qabatli şuşu xutbəni. Ham indi İslam qabul etkenler. Şuşunun bilen. Mene agar da qarağız. İnnel hamda lillah. Şunlukta bütün maqtav. Mında bütün maqtav. Bütün maqtav Allah'ına layıqlı. Allah'ın maqtav. Nişi ol? Allah'ın bütün sıfatlarına maqtav. Allah'ın kimçiliksiz bulgan, tuğlu sıfatlarına maqtav. Mene Allah'ın isim sıfatları var 99. Biz bilgenlerden 99 isim sıfatı var. Mene şu isim sıfatları bütün üstüde Allah'ın maqtavlı, kimçiliksiz, bir kimçilikleri yok. O isim sıfatlarında. Bu ermal olarak mahlukatlarının isim sıfatları. Evet, mahlukatlarının isim sıfatları onlar tuğlu kimçilikler bilen. Tulgan kimçilikler bilen. Ул kimçilik барлыкка китерүлектә булсынмы? Барлыкка китерүдә ничек мәсәлән кешенең kimçiligi? Ул ашауга мохтаҗ, ул йокыга мохтаҗ, ул күп әйбергә мохтаҗ. Kimçilik бит несовершенный, шәбит, ул мохтаҗ, кемгәдер мохтаҗ, ул көчсез. Икенче kimçilik аның кыяфәтендә, мәсәлән кемдер сукыр, кемдер аксак, кемдер нәрсәдер җитми, шәбит. Һәм kimçilik булырга мөмкин аның холкында. Кемдер тиз ашулана, кемдер кирәкмәгән сүзләр әйтә, кемдер мондый kimçilik китерә, мондый kimçilik китерә, күрәсезме? Бу бөтенсе kimçilik бу мәхлукатларга карата. Әмма Аллаһтан мондый бер kimçilik тә юк. Шуңа да әйтәбез, барча мактаулар Аллаһка лаеклы. Менә син Аллаһның нинди сыйфатын алма? Алим, Алла Тәала белүче. Ал-Алим Аллаһның исеме. Һәм аннан сыйфат килеп чыга белүче. Менә Аллаһ Тәала берни kimçiliksiz шушы сыйфат белән макталынган. Шуннан Алла Тәала билде, беләчәк, булмаган әйберендә белә, һәм булмаган әйбер әгәр дә булса, ничек буласында белә Аллаһ Тәала. Менә нәрсә юк менә һәр җир өстендә? Нәрсәдер юк. Һәм әгәр ул булмаган әйбер ничек булган булса, ничек буласында Алла Тәала белә. Үткәннәрне белә, киләчәкне белә. Субханаллах, Аллаһның гыйлеме без аңлап бетерә алмыйбыз. Менә җир өстендә, хәтта менә бер кырмыска ясыңны ал син. Ничәндә мең кырмыска без аның санын да белмибез. Ләкин Алла Тәала һәр кырмысканы хәлен белә. Кемдер тамагы ачкан, кемдер кайдыр бара, кайдыр җигрәк, кемдер нәрсәдер ашата, кемдер өен саклый. Менә һәр берсенең хәлен белә. Әле бер генә кырмыска ясы. Әле урманда бер урманның алса, анда ничә йөзләгән кырмыска ясы, әле бер урман гына. Әзин җир шарында кара, күпме урман һәм күпме урман эчендә күпме оя һәм шул оя эчендә күпме кырмыска һәм һәр кырмысканың хәлен белә Алла Тәала. Хәберсенә тәкъдирен язган, һәм хәберсен белә ничә минутта, ничә секундта, һәм кайда ничә үләсен бөтенесен дә белә. Әлбә кырмыска гына син ал бал кортларын, син ал анда ширкиләрне ал, анда кешене ал, анда диңгездәге, океандагы балыкларны ал. Нинди гыйлем? Ирактан да аңлый алмыйбыз моны. Ирактан да аңлый алмыйбыз. Шуңа да Аллаһның бер исем, бер сыйфатына галим белүче. Шуя Аллаһның башка исем сыйфатлары 99, менә шундый хәлдә. Без аңлый торган хәлдә түгел алар. Мактаулы һәм кимчелексез. Шуңа да без аны нахмадуху, біз аны мактыйбыз. Унастаинуху, біз аны ярдәм сорыйбыз. Аллаһтан ярдәм сорыйбыз. Чөнки Аллаһ Тәала безгә ярдәм бирмәсә, безгә беркем ярдәм бирә алмый. Унастагфируху, һәм біз аннан гынахларыбыздан гафу сорыйбыз. Настагфируху, әйтәбез астагфируллах, астагфируллах. Раббым кимчелегемне гафу кыл, гынахымны гафу кыл. Гынах кылдың, өзеңнең кимчелегең сәбәпле, бәндәчелегең сәбәпле шул вакытта әйтәсең астагфируллах, Раббым гафу кыл. Пәйгамбәрбез саллаллаху алейһи ва саллям көнне 70 мәртәбә, икенче рәвәттә 100 мәртәбә Пәйгамбәрбез саллаллаху истигъфар кылган. Бу Пәйгамбәрбез саллаллаху алейһи ва саллям аның гынахлары гафу ителгән. Аллаһ Тәаләгә багыда кылган иң бийек зур дәрәҗә җәннәтне, ул җәннәт әһле, җәннәткә керүче, хисапсыз, газапсыз җәннәт әһле. Шуңа карамастан 70 мәртәбә
Икенче рәветтә килә 100 мәртәбә истигъфар кылган көн сайын. Бу безгә күрсәтә, безгә карата субханаллах, хәтта менә үзебезгә бәя бирсәк тә, үзебезгә сораулар бирсәк тә, үзебезгә менә бер үзен калып, мин көннә ничә истигъфар кылам микән? Күп гынах кылам. Ана тубу иләһи һәм Алла тәүбә китерәбез. Менә монда кара ике сүз. Настагфируху, без истигъфар кылабыз һәм аннан тәүбә сорыйбыз. Аерма бармы? Истигъфар ул бер әйбер, тәүбә кылу икенче әйбер. Чөнки тәүбә ул бәйләнгән замана белән, үткән заман белән дә, хәзерге заман белән дә һәм киләчәк заман белән бәйләнгән. Үткән заман белән син үкенәсең. Син нык каты үкенәсең. Бүтән бу гынахны кылмыйм. Ничек кылдым мин моны? Ничек кыла алдым мин моны дип Аллаһ Таала үкенәсең. Бу күне, бу үткән заман белән бәйләнгән. Хәзерге вакытта син бу гынахтан тыеласың. Битте, бу әйберне мин эшләмим. Иртәгә дә эшләмим, берсе көнгә дә эшләмим. Менә хәзер вакытта кеше битне гынах кыла, шул хәзерге вакыты белән эшли битне гынахны эшләй бит. Хәзер вакыты белән ул эшләми, ул гынахтан киселә. Һәм киләчәк белән бәйләнгән ул каты нияттә. Мин бүтән бу гынахны эшләмим. Ул үзенә каты сүз биреп куя. Бүтән бу гынахка мин әйләнеп кайтмыймын. Менә бу тәүбә дип атала. Менә бу тәүбә дип атала. Әмма истигъфар инде һәр вакытта әйтә, Раббым гафу кыл мине, Раббым кичер мине. Ул истигъфар. Менә шу истигъфар дип атала. Раббым мине кичер. Менә тәүбәдә шу 3 төрле ният кирәк. 3 төрле ният кирәк, 3 шарт кирәк. Истигъфарда андай ниятләр әйтмичә дә син истигъфар кыласың. Estağfurullah, estağfurullah. Hatta менә без бит намазны төгәлләгәч, ассаламу алейкум ва рахматуллах, ассаламу алейкум ва рахматуллах, һәм истигъфар кылабыз. Estağfurullah, estağfurullah, estağfurullah. Күрдеңме? Анда бит ниятләнеп тормыйсың, тәк нинди гынахтан мин һәр истигъфар кылам, һәм булды, мин бик каты үкенәм, һәм моны эшләмим, һәм моннан киселәм. Андый ниятта түгел бит. Син инде һәр вакытта истигъфар кыласың. Баракаллаһ. Һәм Ибн Кайм рахималлаһ шундый менә бер бик матур сүзләре бар. Уларның Дәва китабында китерә. Һәм әйтә, кемдә кем Аллаһ Тааланы мактауда дәвамлы була икән, ул үзендә күп хәйрлекләр китерә. Аллаһны мактый, изгелекләр кыла, аңа шөкр кыла һәм үзенә дәвамлы итә хәйрлекләргә, аңа хәйрлекләргә, изгелекләргә юллар ачыла. Кемдә кем истигъфарда дәвамлы була икән, аңа ябылган әйберләр ачыла башлый. Аллаһ Таалага ябып куйган кайбер ниъмәтләрне, бикләп куйган кайбер ниъмәтләрне. Һәм истигъфар кыла, тәүбә кыла, аңа ул ишекләр нишли башлый? Ачыла. Кылу белән. Бу ниъмәтләр ябыла гынахлар сәбәпле. Кеше гынах кыла, бер ниъмәт ябылды. Гынах кыла, икенче ниъмәт ябылды. Та бер гынах кыла, та бер гынах, та бер ниъмәт ябыла. Изгелекләр ябыла аның каршында. Күпме хәйрлекләр ябыла аның каршында. Менә истигъфар белән, тәүбә белән ул аны ачып бара. Ачып чыга. Күрәсезме? Баракаллаһу фикум. Шуңа истигъфар да кирәк, тәүбәсе дә кирәк. Икесе дә кирәк. Ва наъуду биллаһи мин шурури анфусина. Һәм Аллаһ Таалага сыгынабыз үзебезнең начар нәфсләребездән. Шундый безнең дә нәфс бар. Иншалла ул Коръәндә килә бит. Анна нәфс ләммарату бису. Шундый нәфс ул начарлыкка чакыра. Шулай бит. Кешедә нәфс бирелгән. Әлбәттә бу тиккә генә бирелмәгән, бу имтихан өчен, кешене имтихан кылу өчен. Бүтәнсе хикмәт белән барлыкка килгән әйбер. Кешедә нәфс бар. Нәфс ул җиңеллекне ярата торган, ял итәргә ярата, авырлыкны яратмый. Аңа нәрсә ошый, шуны тели ул. О, миңа бу ошый, әйдә мин моны телим. Бу миңа ошый, бу миңа телим. Әгәр менә шу нәфс кешенең акылы өстеннән идара итә башлый икән, акылыннан, гыйлеменнән, акылы өстеннән идара итә башлый икән, бу кеше халак була. Менә кафирләрне кара, бузык кешеләрне кара, аларның акылы өстеннән идара итә нәрсә? Нәфс. Ул нәфс начарлыкка гына идара итә, әмр итә. Әмма киресенчә булырга тиеш. Кешенең акылы каял йөрәктә, шулай бит. Кешенең акылы йөрәктә. Гыйлемгә нигезләнеп, ул акыл идара итәргә тиеш нәфс өстеннән. Нәфсне кыса, тукта, син моны эшләмә, бу бит гынах. Нәфсне кулында тота, ул аны җибәрми. Һәм менә безнең нәфсебездә начар әйберләрдән Аллаһка сыгынабыз. Әгәр Аллаһ Таала безне чынлап та үзебезнең начар нәфсләребездән
Алла Тәала безне сакламаса, без җиңә алмыйбыз аны. Җиңә алмыйбыз. Чөнки ул нәфсенең ярдәмчеләре бар, шайтаннар бар. Шайтаннар алар җиннәрдән дә, кешеләрдән дә. Шулай бит? Ва мин саййати аъмалина. Һәм Аллаһка сыгынабыз үзебезнең начар эшләребездән. Аллаһ Тәаләгә сыгынабыз, Раббым, гынахлар кылганбыз икән, Раббым кичер, гафу кыл, һәм ул начар эшләрнең әсәрен безгә күрсәтмә, җәзалама, газаплама. Бездән аны гафу ит, бездән аны үткәрү җибәр. Аны безнең үстебезгә җибәрмә. Чөнки һәрбер гынахның аның начар әсәре бар, аның начар тәэсире бар. Хәтта Алла Тәалә күп гынахларны гафу иткән очракта да әле күбенең күбесе бар әле гынахларның. Шулай бит? Мен яхдиллаху фала мудилля ла. Кемне Алла Тәалә хак юлга турыда күндерсә, аны һич кем беркем адаштыра алмас. Менә бу инде хакыйкый сүз, бу дөрес сүз. Алла Тәалә кемне хак юлга алып барса, әгәр әлбәттә кеше хак юлда барыр өчен ул үзе тырышырга тиеш. Әгәр дә кеше тырышмаса, Алла Тәаләне хак юлда турыда алып бармый. Чөнки Алла Тәалә гадел, Алла Тәалә беркемне дә мәҗбүр итми, Алла Тәалә сине мәҗбүр итми, сине намазга да, хәйрлекләргә дә, изгелек эшләргә Алла Тәалә сине мәҗбүр итми. Һәм мәҗбүр итми гынаһка да, арак эшләргә дә, зина кылырга да, ширк китерергә дә, Алла Тәалә сине мәҗбүр итми. Син үз ихтыярлыгың белән кыласың. Һәм син үз ихтыярлыгың белән изгелекне сайлыйсың. Син үз ихтыярлыгың белән намазга басасың. Үз ихтыярлыгың белән син Рамазан аенда ураза тотасың. Һәм әгәр үз ихтыяр белән эшли башласаң, Алла Тәалә сиңа ярдәм бирә. Вакыт белән дә ярдәм итә, көч-куәт белән дә ярдәм итә. Сиңа хәерле кешеләрне очраштыра, сиңа хәерле гыйлем бирә. Алла Тәалә сине шулай итеп туры юлда алып бара. Менә Алла Тәалә сине шулай итеп туры юлда алып бара, ярдәм бирә, сиңа көч-куәт бирә, ныклык бирә, шайтаннардан саклый, шайтаннарның вәсвәсәләреннән саклый, синең начар нәфсеңнән саклый. Менә Алла Тәалә туры юлда алып бара. Ама юдлил фала һадия ла. Әгәр Алла Тәалә берсен адаштырса, аны беркем да аны хак юлга күндерә алмас. Әгәр дә Алла Тәалә кешенең йөрәгенә хәерлек кертмәсә, син кертә аласыңмы? Күпме матур сөйләсәң дә, күпме дәлилләр китермәсәң дә, син аны хак юлга күндерә алмыйсың, туры юлга күндерә алмыйсың. Хәтта кайберәгенә гаҗәпләнеп күрсәң, субханалла, ачыктан-ачык аят, ачыктан-ачык пәйгамбәрнең сүзләре, моннан да танычык ачык итеп аңлатырга кирәк. Кешегә җиткерәсең, ләкин ул ишетмәгән кебек. Ул аны белмәгән кебек. Шаккатасың хәтта шул вакытта. Шаккатасың. Ни өчен? Чөнки Алла Тәалә аны каплап куйган. Алла Тәалә аны йөрәкләрен каплаган. Алар маңгай күзләр белән күрсәләр дә, йөрәк күзләре белән күрмиләр. Кулаклары белән ишетсәләр дә, ләкин йөрәк ишетү белән ишетмиләр алар. Чөнки аларның йөрәкләре капланган. Шуңа да әйтәләр галимнәр, күрү ике төрле. Берсе ул йөрәк күрү, икенчесе маңгай күрүе. Ике күрү бар. Әлбәттә, йөрәк күрүе ансы инде кадерлерәк, Чөнки кешедә йөрәк күрү булмаса, аның маңгай күрүе генә кешене хәерлеккә җиткереп бетерми. Аны кешене җәннәткә кертми. Ничек Шейх Ислами ибн Таймия рахмаллаһу үзенең бер фатваларында әйтә, ничек кеше караңгылыкта калып күрмәгән шикелле, менә дөм караңгыда кешене бикләп куй бүлмәгә, берәйбер күрәме? Әгәр дә кешене Аллаһ Тәалә йөрәгендәге күрүен караңгылыкта калдыра икән, бузыклыкта, караңгылыкта калдыра икән, Аллаһның аятсыз, пәйгамбәрнең сүзсез, туры юлсыз калдыра икән, инде ул күрми. Ничек? Маңгай күзе караңгылыкта күрмәгән шикелле. Хәтта менә хәзер булган галимнәр әйтәләр, карагыз, Шейх Ислам ибн Таймия, хәзерге врачлар әле бу ачышны җаңына ачтылар. Хәзерге врачлар ачыш ясадылар. Кеше ничек күрә? Яктылык булу сәбәпле. Яктылык төшә, кеше күзе күрә башлый. Әгәр дә яктылык төшмәсә, кеше күзе күрми. Менә җаңын ачтылар. Шейх Ислам ибн Таймия моны нәрсә? Ничә еллар, ничә йөз еллар алдан әйтте. Һәм әйтә, яктылыксыз маңгай күзе күрмәгән шикелле, йөрәккә Аллаһның нуры булмыйча торып, йөрәк тә күрми. Йөрәк күрсен өчен Аллаһтан нур кирәк. Аннан һидаят кирәк, аннан туры юл кирәк. Әгәр дә Аллаһ ягыннан һидаят, туры юл булмаса, йөрәк күзе күрми. Ничек? Яктылыксыз маңгай күзе күрмәгән шикелле. 700 ел элек әйтеп калдырды моны Шейх ибн Таймия рахмаллаһ. Чөнки ул хаксыз сөйли бит. Хаксыз ул туры килә тормыштагы булган хакыйкать белән.
Ва ашхаду ан ла илаха иллаллах вахдаху ла шарика лах. Һәм шаһадат бирәм, чынлыкта Аллаһтан башка лаеклы рәвештә гыйбадәт кылырдай зат юк, мәгәр Аллаһ үзе генә, аңа тиңдәшлекләр юк. Аңа бер тиңдәшлек юк. Исемендә дә, эшләрендә дә һәм гыйбадәттә дә. Ва ашхаду анна Мухаммадан абдуху ва расулуху саллаллаху алейхи ва аля алихи ва асхабихи аҗмаин ва саллама таслиман кәсира. Һәм шаһадат бирәм, чынлыкта Мухаммад Аллаһ Тәгаләнең кулы һәм аның илчесе, һәм Аллаһ Тәгалә аңа савабын һәм сәламын җиткерсен. Һәм шулай Пәйгамбәребезнең гаиләсенә, аның сахабаларына, баша сахабаларына да Аллаһ Тәгалә үзенең сәламын һәм савабын җиткерсен. Ва саллама таслиман кәсира. Һәм инде бик күп сәламнар әйтсен. Шуңа тиреп Шейх Абдуразак Аль-Бадр рахмаллаһу рахмәтен васига хафизахуллаһ инде кириш сүзен бетерә, әмма бәд соңыннан соң дип әйтә һәм әйдәс китапны үзенә кирип китәбез.